Исәнмісіз, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, олға таба кайбер темалар турында кыскача. 45-14 йортында яшәүчеләр газ җиһазларына техник хезмәт күрсәтү буенча тарифлар белән канәгать түгел. Бу нәрсә белән бәйле? Хәерле юллар, Чаллыдан хәрбиләргә чираттагы гуманитар ярдәм озатылды. Ни өчен газ җиһазларына техник хезмәт күрсәтү өчен тарифлар кайберәүләрнең 2 мәртәбә диярлек арткан. Мондый сорау белән безнең редакциягә 45-14 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Күп катлы йортта газ җиһазларын тикшерү үткәрелгән, башкарылган эшләр актындагы сума биредә яшәүчеләрне сөендермәгән. Проблеманы хезмәттәшем ачыкларга тырышты. Бу исәп-хисап Нәргиз Гарифуллина канәгатьләндерми, ул хезмәт өчен бәянлык арттырылган дип саный. Узган елда шул хезмәт өчен 500 сум тирәсе түләгән. Хәзер бу сон 1,5 мәртәбә күбрәк. За то, что он пришел и просто помазал там мыльным раствором или еще что-то, как другие вот соседи скажут, это не может стоить ни 800 рублей, ни 500 рублей даже. Я могу и сам заснять на видео, как конфорка у меня работает, и отправить им на почту электронную, если надо. Шулай ук Нәргиз Гарифуллин башкарылган эшләр акты дөрес түгел дип саный. Аның сүзләренчә, заказчы графасында аның өчен әтисе имза куйган. Ул газ хезмәте хезмәткәрләре килгәндә өйдә була. Компания хезмәткәрләре бары тик таныклык кына күрсәткән. Ә ул тагын ышанычнамә дә күрсәтергә тиеш ди Нәргиз Гарифуллин. Бәядә шик тудыра, ул төрле кешедә төрлечә. Как можно в 2 раза повысить? В прошлом-то году было 400, наверное, или около 400 с чем-то, а сейчас 816. То, что оно не устраивает, конечно, то, что надо примерно на 180 рублей дороже, чем в прошлом году, это да. Но ведь и газ подорожал, и все подорожало. Газпром Трангаз Казан компаниясында ошыклык кертүләренчә газ җиһазларына техник хезмәт күрсәтү елга 1 тапкырдан да ким башкарылмый. Сума исә прейс-курант нигезендә абонемент плитәсенә бәйле рәвештә куела. Тарифларны формалаштыру тәртибе методик күрсәтмәләр белән регламентлаштырылган. Россиянең Минстрой карары белән анда үзгәрешләр кертелгән. Алар агымдагы елның 1 мартыннан гамәлгә керде дип ачыклык кертте компаниянең матбугат үзәге. Лилия Гатина, Лейсен Габдрашитова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Такси йөртүчеләр махсус күзәтү астында. Татарстанда дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре таксистларны контрольдә тотуны катгыйландырды. Исегезгә төшерәбез, күптән түгел Казан үзәгендә коточкыч юл транспорт һәлакәте булды. Такси йөртүчесе тукталышта торган кешеләргә бәрелә. Бәхеткә каршы корбаннар булмады. Тулырак Лилия Гатина материалында. Здравствуйте, капитан Нури, документ. Свидетельство о регистрации. Кирәкле документларны милләтләштерүне тикшерү, шуннан соң автоинспекторлар дәүләт номеры буенча лицензия булуын карый. Автомобильнең тышкы кыяфәтенә һәм такси эмблемалары ябыштырылуына карамастан, машина теркәлү базасында тормый. Машина йөртүче сүзләренчә, транспорт чарасын ул күптән түгел сатып алган, кешеләрне йөртү белән шөгыльләнми. Знаете ли, почему вас сейчас остановили? Нет, не знаю. Әлегә машина йөртүчене тикшергәндә автоинспектор техосмотр булмавын ачыклаган. Кагыйдә буенча такси йөртүчеләр аны 6 ай саен узарга тиеш. Моннан тыш машинада таксиның график схемалары булмаган. Какие нарушения у вас? Скажите, пожалуйста. Әмма барлык такси йөртүчеләр дә хокук бузучылар исемлегенә керми. Рейд күрсәткәнчә, хатын-кызлар машина йөртүчеләр җаваплырак булып чыккан. Я ответственно отношусь к работе, потому что я отвечаю за жизнь наших пассажиров, это обязательно. Автоинспекторы особое внимание уделяли законности осуществления перевозок, правомерности осуществления трудовой деятельности иностранными водителями, соблюдению ими миграционного законодательства, а также выполнение требований по проведению предрейсового медицинского осмотра водителей и предрейсового контроля технического состояния автомобилей. Бер ит эчендә генә дә Чаллыда 29 административ материал төзелгән, шуларның берсе Төркменстан гражданинына. Ул пассажирларны йөртү таныклыгысыз йөрткән. Моннан тыш 3 машина йөртүчегә башкарма комитетның транспорт бүлегеннән хәбәр килде. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Агымдагы елда 4-нче мәртәбә бүген Чаллыдан хәрбиләргә чираттагы шефлык ярдәме озатылды. Бу юлы йөкне 3 йөк машинасы алып барам. Аларны йөртүчеләр ватанны саклаучылар. Безнең төшерү төркеме алар белән танышты. Бугур кушаматлы хәрби хезмәткәр Владимирдан аңа 49 яшь. Үз яшенә карамастан ул инде бабай, ләкин әлегә ул оныгы белән була алмый. Ират 2024 елның февральнан алгы сызыкта илне саклар вакыт җитте ди ул. Наверное, самое главное
радостная новость. То, что дочка замуж вышла. Было очень приятно. С пониманием того, что, ну, значит, мы на правильном пути. Раз мирная жизнь продолжается, значит, мы все правильно делаем. Позвонил, пожелал всех благ, счастья, любви. Бүгін Бугур кушаматлы хәрби хезмәткәр Чолыга үзенең сугышчан иптәшләре белән килде. Аларга шифлык ярдәме тапшырылды. Поддержка очень чувствуется, помогают. Спасибо большое всем. Приходят посылки от детей, поздравления. Как бы чувствуется поддержка и на душе становится лучше. Просто письмо ребенка, это тоже приятно. Не обязательно дорогие вещи. Главное, что под души. Обстановка боевая, все держимся, работаем. Шолдаш мәкәрләр гомуми авырлыгы 60 тонна булган шифлык ярдәме туплаган йөк 12-30 полк өчен һәм медик-санитар батальон өчен җыелган. Наш народ и нашу страну победить невозможно. Потому что у нас не на словах, а на деле есть взаимовыручка, взаимопонимание и поддержка. И не только грузом, который мы отправляем, но и людьми, которые пришли сегодня на отправку этого груза. Махсус хәрби операция башланганнан бирле бу 33-нче тапкыр җибәрелгән гуманитар ярдәм, ләкин чаллы туктап калырга җыенмый. Шәһәрдәшләр белдергәнчә, алар сугышчыларга җиңү килгәнче ярдәм итәчәк. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ифтар вакытлары сәхифәсенең иганәчесе флебология медицина үзәге җаваплылыгы шикле җәмгыять. Варикоз, проблемы с венами, сосуды на лице, купероз. Медицинский центр флебологии поможет. Большой штат сосудистых хирургов, проктолог, невролог, специалист по диабетической стопе, ультразвуковая диагностика. Здоровые сосуды – наша забота. Ураза тотучылар игътибарына иртәге изге Рамазан айының 28-нче көне сәхәр ашау сәгать 3-тә төгәлләнергә тиеш. Авыз ачу вакыты 18 сәгатьтә 1 минутта. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Жиңел, оңайлы төрле төсләрдә үкшәле һәм үкшәсез, иң мөһиме кулай бәяләрдән. Белорус аяк киеме янәдән яр чаллыдан, табигый материаллардан һәм яхшы бәядән сыйфатлы аяк киемне Муса Җәлил урамы 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бирдә Белорус аяк киеменең язгы һәм җәйге коллекциясе ир-ат һәм хатын-кыз модельләренең киң ассортименты беркемне дә битараф калдырмаячак. Модель хорошо подойдет тем, у кого имеются выпирающие косточки. За счет своей большой полноты и высоты носа данные туфли подходят на любую ширину стопы. Благодаря застежке-липучке нашим посетительницам с высоким подъемом гарантировано удобство надевания и снятия, даже при отечности ног. Подошва из вспененного полиуретана с добавлением каучука прослужит долго благодаря своей амортизационной способности. Тәкъдим ителгән барлык модельләр фабрикада җитештерелә, тәҗрибәле консультантлар һәркем өчен уңайлы һәм кулай бәяләрдән аяк киеме сайларга ярдәм итәчәк. Моннан тыш күргәзмәдә төрек текстиле дә тәкъдим ителгән. Я всегда покупала белорусскую обувь. То есть удобные и очень прочные, потому что натуральная кожа. Удобно кому, какие ноги у кого. Уңайлы аяк киемне һәм төрек текстилен яр чаллыда Муса Җәлил проспекты 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Отдых на Каме в любое время года, на природе, с полным комфортом. Уютные домики со всеми удобствами. Это глэмпинг, это Ижминводы. Татарстан, Менделеевский район, село Ижовка, санаторий Шифаласу, Ижминводы. Филе грудки цыпленка 299,90 за килограмм. Это победа! Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королева лососевых рыб, красная икра, царская рыба. Все от производителя. С 24 по 29 марта. ТЦ Грин. Остановка Глобус. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.